Хаумығығыз. Башқұртстан юлдаш телевидениенда юл патрулі тапшыруын қарайығыз. Бүгінгі сығарылышта. Үфілі юл ішсіхін тапатқандан хүң фажиға орыннан қасқан водитель тұтыла. Башқұртстанда көсілі ел автомобилді түнкәрі. Үфілі еш ата-әселерді балаларын автомобилді дөріс үйтіп үйретірге үйретесектер. Ошы һәм башқалар турағында хәзір үк қарай алағыз. Башқұртстанда автомобиль көветқа түшіп кете. Водителі хәләк була. Республика дәүләт автоинспекциясы мәгълүматлары буенча юл фажигаһы үткән шәмбе кисендә Дәүләкән районында теркәлә. Якынса мәгълүматлар буенча Дәүләкән Бүздәк юлының 1 километрында ошонда яшәүче 43 яшьлек ир бит F3 автомобиле руль артында ямгыр яу шартларында транспортын хәрендерә башлай. Унан уң көветкә төшеп түнкәрелә. Авария һөҗүмтәһендә водитель тән ярәхәтләреннән медицина ярдәме алу вакытында дәваханала ян бирә. Бұл хәл асыклана. Тагыла бер охшаш юл фажигаһы 16 сентябрь таңында Стәрлетамак районында була. Якынса мәгълүматлар буенча Стәрлетамак Федоровка юлының 10 километрында 46 яшьлек ир УАЗ автомобиле руль артында алдан барган машинаны улыр өсен урап үткәндә көветкә төшеп китеп түнкәрелә. Авария һөҗүмтәһендә водитель вакыйга урынында һәлак була. Уның 2 пассажиры 41 һәм 26 яшьлек ирдәр ярәхәтләр менән дәваханага озатылалар. Шул ук көндә Башкортстанның баш калаһында Хамар Өфе Силәбе юлының 1459 километрында билдәһез водитель юлда эшләп йөргән Мария Эл республикаһыннан булган 39 яшьлек асфальт һалусыны тапата. Авария һөҗүмтәһендә юл эшчесе ашыгыс ярдәм машинаһында ян бирә. Водитель юл фажигаһы урыныннан каса. Эзләү эшләре барышында водитель табыла һәм тотыла. Ул Hyundai Tucson автомобиле менән идара итүче 66 яшьлек Өфелә яшәүче ир булып сыга. Тикшерү эшләре башланды. Ехал по трассе, значит, по левой стороне, сужение дороги, там препятствие было, знак, значит, в правую сторону, принять право. Посмотрел в зеркало, в левое зеркало, наезжала фура. Хотел повернуть вправо, здесь, с этой стороны, вот я не помню, белая или голубая машина. И я вот как бы вот так вот завилял. 17 сентябрь көне Сакмагаш районында теркәлгән авария бер юлы 2 кеше гомерен үзе. Сакмагаш 4 юлының 6 километрында ошонда яшәүче 68 яшьлек водитель Лада Гранта руль артында борылышка һыймаенса көветкә төшеп китеп түнкәрелә. Һөҗүмтәлә 55 яшьлек пассажиры вакыйга урынында һәлак була. Водитель үзе реанимация бүлегендә ян бирә. Тагы бер үлемесле юл фажигаһы Юма кисендә Стәрлетамакта була. Идаралай итүләренчә Нугманов урамында капма-каршы юнәлештә барган 31 яшьлек водитель идаралыгындагы ВАЗ-2112 һәм руль артында 22 яшьлек егет утырган рейсер скутеры бәрелешәләр. Авария һөҗүмтәһендә мотоцикл водителе вакыйга урынында һәлак була. Билдәле булуынча, 2 водительдең дә транспортты йөртергә рөхсәт итүче правалары булмаган. Бунан тыш автомобиль водителе айныклыгын билдәләүче медицина тикшерүен үтәргә баш тарта. Бұл факт асыклана. Башкортстанда капма-каршы юнәлештә барган автомобильләр бәрелешендә 2 кеше зыян күрә. Якынса мәгълүматлар буенча юл фажигаһы үткән чаршамбы көне Туймазы районында була. Октябрьск Ярмәкәй юлының 13 километрында Ярмәкәй районыннан 34 яшьлек водитель идаралыгындагы Лада Калина һәм руль артында Орынбур өлкәһеннән булган 43 яшьлек водитель утырган ВАЗ-2105 бәрелешәләр. Авария һөҗүмтәһендә 2 водитель дә ярәхәтләр менән дәваханага озатыла. Өфелә КАМАЗдан төшеп калган тәгәрмәс бер юлы 2 автомобильгә ВАЗ-2114 һәм Volkswagen Passatка зыян килтерә. Инцидент үткән шәмбе көне Гастелло күперендә була. Хәбәр ителүенчә, кәм тигәндә бер зыян күрүсе бар. Шаһитларның социаль селтәрләрдә бастырган видеоһынан күренүенчә, Ватан автомобиленең кузовы ярайһы ук ямшәя. Төп бәрелү күсе ВАЗ автомобиле кыегына туры килә. Авария шаһитлары һүзеннән бер кыз зыян күрә. Бұл хәл турында тулы мәгълүматлар асыклана. Башкортстанда еңел автомобиль юл ситендә торган урман ташусы тракторды бәрдереп үтә. Авария 21 сентябрь кисендә Әбиәли районында трассала Үтәгән авылыннан ярак түгел була. Renault Logan водителе юл ситендә торган бүрәнәләр тиягән урман ташусы тракторга бәрелә. Шаһитлар әйтүенчә, трактор водителе ягулыгы бетү сәбәпле юл ситендә туктаган. Шул вакытта Renault водителе район үзәге Аскарга юлланган булган. Уның әйтүенчә, ул каршы килүченең күзләрен сагылдырмас өчен фара уттарын ярак яктыртудан якынына алмаштыра. Шул арала бәрелешү була, чөнки ямгыр яву сәбәпле ул тракторды күрмәй кала. Аварияла еңел автомобиль пассажиры булган катын кабыргаһын авырттыра. Медиктар зыян күрүчегә вакыйга урынында ярдәм итәләр. Тикшерү эшләре алып барыла. Өфелә техник надзор бүлеге инспекторлары тарафынан рейдтар узгарылды.
Улар ауыр йөк машиналарының техник торошын, йөк автомобиль водительләренең тиешле документларының булуын, шул исәптән юлланмалар, рейс алдыннан медицина хезмәткәрләре тарафыннан каралуларын, эш һәм ял режимын тотуларын тикшерделәр. Улар менән бергә безнең төркемдә рейд барышын күзәтә алды. Урындагы тикшерү бик күп итешсезлектәр табарга мөмкинлек бирә. Бодык техника юлга сыгып бәләгә тарымаһын өчен ошондай рейдтар алып барыла. Әйткәндәй, күптәр үзләренең тимер аттарын матур карайлар, инспекторларга зур теләк менән күрһәтәләр. Шулай да кире осрактар да юк түгел. Мәсәлән, был автомобильдә полуприцеп тормозларын юнәтергә кирәк. Уның тормоз шлангыһы тыгылган. Был зур кагыйдә булу һәм шуңа күрә йөк автомобиле штраф стоянкага ибәрелә. Өфөнең 6-нчы лицейында елмаю көне үтте. Байрам сигендә 3-нче класс укучыларына уларга ниндәй хәвефләр янай алганы һәм улардан һакланып калу усулдары аңлатылды. Сарала безнең махсус хәбәрче Елизавета Горчилина катнашты. Сегодня в городском лицее номер 6 проводятся интересные мероприятия для учащихся 3-х классов. Этот день назвали День улыбки. В празднике приняли участие необычные доктора Алексей и Руслан, которые напомнили ученикам, для чего нужно делать зарядку, мыть руки и соблюдать режим дня. Гости также показали детям упражнения для здоровья и интересные познавательные мультфильмы. И даже сыграли веселые игры. А для чего люди должны беречь здоровье? Правильно, для себя. Потому что здоровые люди всегда счастливые и улыбаются. А самое главное, соблюдают все правила безопасного поведения. После зарядки ребята повторили правила дорожного движения и получили очень нужные подарки. Они помогут стать более заметными в темноте. Елизавета Горчилина специально для дорожного патруля. Юл фаҗигаһе насар күренеш. Водительләрнең күбе өчен юл хәрәкәте хәвефсезлеге дәүләт идаралыгы инспекторын көтеп алу һаман уңайлырак. Әмма час пик вакытларында улар бөтәһенә дә өлгерә алмай. Шуңа кайһы сакта сәгатьләр буе көтәргә туры килә. Шундай осрактар өчен водительләрдә Европротокол бар. Уның нимә икәнен ОСАГО 24 вәкиле аңлатыр. Европротокол – это упрощенное оформление документов о ДТП, которое осуществляется без участия сотрудников полиции. Он оформляется путем заполнения бланка извещения. Когда можно использовать Европротокол? Есть несколько обязательных условий. В ДТП участвовали только 2 транспортных средства и повреждены только они. Ничья жизнь или здоровье не пострадали. Участники происшествия имеют действующие страховые полисы ОСАГО. Полис должен содержать данные водителя, который был за рулем в момент аварии, или быть без ограничения. Размер ущерба транспортному средству визуально по вашей оценке не превышает 100 000 рублей. Это максимальная страховая выплата по Европротоколу в большинстве регионов. Көн һайын юлларда игътибарга лаеклы бик күп хәл вакыйгалар була. Шуларның күбеһе видео теркәү корылмалары объективтарына эләгә. Бер кадр менән рубрикаһында Башкортстан Республика юлларындагы мажаралы, кызыклы, шул ук вакытта кызганыч вакыйгаларды тупландык. Әллә күпме ишеткәнсе бер тапкыр күрү итә. Юл ситендәгеләр бүгенге юлларның бәләһе. Әмма бундай күренешкә каршы сыгучылар да табыла. Төскә 12-13 яшьлек малай юл ситеннән үтүчеләрне туктатып, уларга юлларын дәвам итәргә бирмәй. Берәүһе хатта уны куркытмакчы булып тапатырга иткәне, тик уен кире кагып тыгынга инеп китә. Икенчесе юл ситеннән үтәргә рөхсәт алмакчы булып малай менән һөйләшеп карарга була. 5 минутта үтмәй автобус төп юлга сыга ала. Тукталыштагы кешеләрне алып китә. Был малай шул автобусты көтеп торган пассажир булган икән. Үзенең кылыгы менән автобус килүен тизләтмәкче булган. Өфөлә давыллы һава торышы аркаһында сук бактары терелә. Һәм тура мәгънәһендә үз тормыштары менән яшәй башлайлар. Контейнерлар ихата буйлап йөреп, юлларында осраган һәр нәмәне төкеп үтәләр. Ә юлларында уларга тик машиналар гына эләгә. Һөҗүмтәле ел менән каваланган бактар автомобильләргә бәрелә-бәрелә сәяхәт иттеләр. Социаль селтәрләр менән кулланучылар шаяртуынса, был суп реформаһының өлеше. Калдыктар үз-үзләрен сыгарырга булган. Сак кына байрамса тамамлайык. Комсомольск-на-Амуре трассаһында пиротехника тиелгән фура яна. Шаһитларның береһе гадәти булмаган юл фаҗигаһен видеога төшерә. Шул кис еракка тиклем әллә күпме салют дарылдай. Итак, пришло время подвести итоги совместного конкурса ОСАГО-24. Сегодня мы все-таки выяснили, сколько стоит каска, и конечная сумма 84 000 рублей. Наиболее точный ответ дала Айгуль. Айгуль, мы тебя поздравляем. Спасибо. И мы дарим ей вот такую вот карточку от компании «Лукойл», на которой находится 2000 рублей. Спасибо. Спасибо за такой конкурс. Это мой первый значительный выигрыш. Дальше больше. Я надеюсь, что буду дальше выигрывать.
Итак, пришло время для следующего вопроса. Рассчитайте стоимость каска для Toyota Tundra 2018 года выпуска. 381 лошадиная сила, стоимость 4 миллиона 550 тысяч рублей. Водителю 30, стаж вождения 10 лет. Присылайте свои ответы в наши социальные сети, там же вы найдете более подробную информацию об участии в розыгрыше. Баш Автотрейд на крыше Аркады. Выкуп авто, трейд-ин, кредитование и страховка на месте. От нас сложно уйти пешком. Мы продаем проверенные временем авто. Звоните 8 937 343 41 82. Думаете, что подарить автолюбителю? Отличное решение — подарочная карта «Лукойл». Ее можно оплатить топливо, товары мини-маркета и кафе на АЗС «Лукойл». Позвольте владельцу подарочной карты самостоятельно выбрать подарок. ОСАГО-24. Полис со скидкой до 50%. Бесплатная доставка. Ищите нас в Дубльгисе по телефону в Уфе 266 46 24. Надоели пустые флаконы из-под бытовой химии? Наполни их. Качественно, недорого и экологично. Чистая польза. Ищи нас ТЦ Мега возле супермаркета Ашан. Туры по всей России и миру. Турагентство «Отдых и лечение». Город Уфа. Улица 50 лет октября, дом 16. Телефон 273 44 10. Набираем в команду молодых и активных. Начни зарабатывать достойно с Мегаполис недвижимость. Звони 8 937 341 04 77. Уфа, Верхняя торговая площадь 4, офис 901. Приглашаем на международный форум-выставку «Транспорт Урала». Экспозиция коммерческого транспорта, спецтехники, деловая программа для профессионалов дорожно-транспортной отрасли. 24-27 сентября в ВДНХ «Экспо». Наружка и коврики всего 200 рублей. Пит-стоп Уфа, Кирова 128/1. Автошкола «Автокурс». Обучение на все категории. Город Уфа, проспект Октября 132/3, поселок Чесноковка, улица Школьная 2/2. Телефон 293 46 06. Үзегезнең видео язмаларыгызды бәйләнеш тәсилтәрендәге безнең төркемгә я булмаһа 8927-363-94 WhatsApp хандарына ибәрегез. Һез юл патруле Өфе программаһын караныгыз. Юлларыгыз уңышлы булсын. Һау булыгыз.